Хәерле иртә! Илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, туры эфир студиясендә Чулпан Әмири безнең бүгенге чыгарылышта. Яшәү шартларын бергәләп яхшырталар. Иң яхшы территориаль иҗтимагый үзидарә республика конкурсына йомгак ясалды. Хезмәттәшлек җепләре ныгый. Мамадыштагы азык-төлек программасы комплексы базасында булачак ветеринарлар практика уза. Спорт көчне арттыра. Актанышта район оешмалары җитәкчеләре спартакиадасы тәмамланды. Татарстан Президенты Рөстәм Миңнеханов Идел буе федераль округы төбәкләре җитәкчеләре рейтингында беренче урынны алды. Ул 22 балл җыеп, Чувашия һәм Пермь крае башлыкларын узып китте. Тикшеренүләрдә Татарстан Президенты җитәкчелегендә зур проектларның гамәлгә ашырылуы, аның уникаль фикерләве искә алынган. Казанның автотранспорт предприятиеләре автобусларны җәйге сезонга әзерли башлады. Алар пассажирлар ташуның санитар-техник торышын яхшырту буенча тәкъдимнәр кабул итәргә әзер икәнлекләрен белдерделәр. Җәйге сезонга автобуслар әзерләү эше шәһәр башкарма комитетының транспорт комитеты кушуы буенча уздырыла. Казанлылар үз тәкъдимнәрен республиканың автотранспорт предприятиеләре ассоциациясенә экранда күрсәтелгән электрон почтага җибәрә ала. Татарстан муниципаль берәмлекләр советында иң яхшы территориаль иҗтимагый үзидарә республика конкурсына йомгак ясалды. Дистәләгән оешма эшчәнлеген берничә параметр буенча бәяләделәр. Кешеләр белән хезмәттәшлек итә белү, башкарган эшнең нәтиҗәлелеге, ишегалды бәйрәмнәрен, акцияләрне оештыра белү һәм грант акчаларын файдалануның торышы исәпкә алынды. Нефтьчеләр башкаласында территориаль иҗтимагый үзидарә ничек эшли? Әлмәттән чираттагы репортаж. Энгельс урамының шәхси секторында кар көрәү, җыештыру техникасын еш күрергә мөмкин. Кышын кар күп яуды бит. Бу урамда яшәүчеләргә ДОСААФның унынчы үзидарәсе хезмәт күрсәтә. Хөкүмәт гранты акчасына биредә балалар мәйданчыклары ясалган, юл ремонтланган, өмәләр, агач утырту, балалар бәйрәмнәре даими үткәрелә. Все освещение работает, асфальт чистый этот дорога. Все. Спасибо им. Җирле халык үзидарәне үзләренә иң якын хакимият, аңа барлык мәсьәләләр буенча диярлек мөрәҗәгать итеп була, диләр. Узган ел 6 миллион ярым сумлык эш башкарылган. Работу депутатской группы, это регулярный прием граждан. Гражданнарны даими кабул итү, депутатлар белән очрашулар, килеп туган проблемаларны оператив хәл итү өчен эшне оештырабыз. Зоя Степановна, здравствуйте! Здравствуйте! Вы нас ждали? Как здоровье? Гүзәлия Васильева җитәкләгән команда сугыш ветераннары, тыл хезмәтчәннәре, микрорайонда яшәүче өлкәннәрнең хәлен белешеп тора. Зоя Царевага күптән түгел 99 яшь тулган. 42 нче елның июнендә аны колхозга эшкә җибәрәләр, анда яшь кыз сугыш ахырына кадәр эшли. Ул вакытта барысы да басуда, чәчүдә, ашлык, бәрәңге, чөгендер уңышын җыюда эшли. Барысы да хатын-кызлар җилкәсенә төшә, ир-атлар фронтта була. Зоя Степановна даими игътибар, ярдәм һәм кайгыртучанлык күрсәткәннәре өчен рәхмәтен белдерә. Нефтьчеләр башкаласының икенче башында Урсалы микрорайонының 22 нче территориаль иҗтимагый үзидарәсе эшли. Барлык проблемаларны да бергәләп хәл итәләр. Узган елда күп эшләнгән. Муниципалитет ярдәмендә күп кенә проектларны гамәлгә ашырганнар, футбол, хоккей мәйданчыклары ясаганнар. Футбольное поле 30 на 40, волейбольная площадка 19. Безнең хәзер үзебезнең футбол кыры, волейбол, башка спорт төрләре мәйданчыгы бар. Мөмкинлекләр артты. Территорияләрне төзекләндерү, экологик акцияләр оештыру, тәртип саклау, Әлмәт территориаль иҗтимагый үзидарәләренең көндәлек эше. Әле генә бергәләп Май чабу бәйрәмен үткәрсәләр, инде май бәйрәмнәренә дә әзерлек башлаганнар. Бер генә ветеран, тыл хезмәтчәне дә игътибардан читтә калмас, дип ышандыралар. Фәнис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Ленар Хәбибуллин, Илдар Сәйфиуллин, Татарстан яңалыклары. Мамадышның азык-төлек программасы агросәнәгать комплексы базасында Казан ветеринария академиясе студентларының практик яктан әзерлек дәресләре узачак. Ике як үзара хезмәттәшлек турында килешү төзеде. Булачак белгечләр Россиянең иң алдынгы хуҗалыкларының берсендә ветеринария өлкәсе белән күзгә-күз очраша, дәресләрдә үзләштергән технологияләрне практикада сыный алачак. Рауль Хәсәнов Бауман исемендәге Казан дәүләт ветеринария медицинасы академиясендә икенче елын белем ала. Узган сезонда практиканы Арча районында үткән. Бу юлысы Мамадышка юллама бирүләрен сөенеп кабул итә. Биредә барлык технологияләр дә заманча. Бу безгә белемнәрне камилләштерергә ярдәм итә, ди егет. Менә монда более технологичное производство инде уж. Автоматизация уровень выше инде. Миңа, миңа монда ошый. Раульдән аермалы буларак, тагын бер студент Ульяна Серебренникованың дүртенче курска җитеп, моңа кадәр хуҗалыкларга практика үтәргә чыкканы булмаган. Узган ел барасы идек, пандемия комачаулады, дип сөйли Ульяна. Ощущения, ну, очень невероятные, прям я под впечатлением, но никакого страха, то есть животных мы не боимся, мы уже приучены как бы к этому. Вот, все коровы спокойные, ничего тут опасного нет, то есть все хорошо, все нравится. Бүгенгә агрокомпанияләр төркемендә ветеринария академиясенең 32 студенты практик яктан әзерлек дәресләре уза. Алар җәмгыять комплексларындагы мал табибларына беркетелгән. Без аны бергә алып барабыз. Аларга күрсәтеп барам. Маститка тулган сыерларны выявлять итеп, аларны тикшереп, әгәр дә сыер мастит икән, аларны отделять итәбез, аерым группага җыябыз һәм шунда лечить итәбез. Киләчәктә азык-төлек программасы базасында Казан ветеринария академиясе студентлары икенче курстан башлап практик яктан әзерлек дәресләре узачак. Республиканың авыл хуҗалыгы өлкәсе өчен зур әһәмияткә ия булган ике оешма арасында тантаналы рәвештә килешү төзелде. Документны югары белем бирү учреждениесе ректоры Рөстәм Рауилев һәм РМ-Агро компанияләр төркеме генераль директоры Рифат Мотыйгуллин имзалады. Әлеге проектның башында торган республиканың баш ветеринария идарәсе җитәкчесе Алмаз Хисаметдинов әйтүенчә, РМ-Агро хуҗалыклары республикада иң югары технологияләрне кулланып, Европаның һәм Россиянең алдынгы авыл хуҗалыгы комплекслары үрнәгендә эшли торган комплекслар. Атна саен монда килә торган булар безнең студентлар, өйрәнә торган булар төрле урыннарда, җитештерүдә, терлекчелектә. Безнең бит әле эшкәртү производство, ветсанэкспертиза бар. Рифат Махмудовичның аның цепочкасы инде терлектән алып продукциягә кадәр ясалган. Шуңа күрә шушы продукциянең һәрбер өлешендә студентлар күреп, карап, өйрәнеп китәргә тиеш булалар. Рөстәм Раулев сүзләренә караганда, икенче курста ук таныштыру практикасы узу дәвамында студентларның ветеринария өлкәсенә күзләре ачыла. Ул хәзер дәрескә фәннәргә кергәч, ул сразу белә, аңлый, нәрсә аңгар укырга кирәк, нәрсә белергә кирәк. Рәсми өлештән соң кунаклар практик әзерлек уза торган студентлар белән аралашты. Аларның яшәү, туклану шартлары белән кызыксындылар. Булачак белгечләрне хуҗалык вакытлыча тору урыннары белән тәэмин иткән. Студентларга көнгә өч тапкыр бушлай кайнар ризык бирелә. Чулпан Әмири, Илнур Юнысов, Фаил Шәйхетдинов, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы. Казанда язгы ташуга әзерлек башланды. Быел ул апрельнең өченче ун көнлегендә булыр дип фаразлана. Бу эш шулай ук районнарда да бара. Быел кар елдагыдан күбрәк яуды, шуңа күрә язгы сулар да гадәттәгедән артык булыр дип көтелә. Әйтик, Буа районында су астында кала торган күперләрдәге вазгыятьне коткаручылар көн саен контрольдә тота. Торбаларны кардан арындыру өчен трактор кирәк, ансыз булмый, ди Волга-Дорстрой оешмасы хезмәткәрләре. Су үткәргеч торбаларны чистарту эше нәкъ менә аларга йөкләнгән. Көннәр бер җылытып, бер суытып тору сәбәпле, кар әле шактый калын боз катламы белән дә капланган. С первого марта нами ведется мониторинг. Беренче марттан ташу вакытында су астында кала торган күперләрдә тикшерү үткәрелә. Бүгенге көндә Немчиновка авыл җирлеге территориясендәге елгада боз катламы 50 сантиметр, Килдураз авылы җирлегендә 70 сантиметрга тигез. Узган ел бу вакытта Зөя елгасында су инде күтәрелгән иде. Быел исә көннәр салкынча тора. Шуңа да карамастан, районда су астында кала торган күперләрнең торышын коткаручылар көн саен контрольдә тота. Снежный покров очень большой. Кар катламы шактый булу сәбәпле, ташу да көчле булырга мөмкин. Синоптикларның фаразлавынча, март ахырларына җылытырга тиеш. Быел коткаручылар ташу егерменче марттан да иртәрәк булмас дип фаразлый. Метеорологлар фикеренчә, нәкъ менә бу чорда һава температурасы күтәреләчәк. Быел Кыят авылындагы күпердә контроль булмаячак. Узган ел Күгәлнә авылы аша әйләнгеч юл ачылды. Авыллардагы 33 плотина да әзерлек режимында. Районда ясалма сулыкларда су агызу графигы төзелгән. По решению КЧС был, значит, определен. Гадәттән тыш хәлләр комиссиясе карары буенча, ташу вакытында авылдагы плотиналарны агызу тыела. Бу уңайдан авыл җирлекләре башлыклары кисәтелде. Коткаручылар балыкчыларга да сак булырга киңәш итә. Елгаларда кар катламы тирән булса да, боз катмаган урыннар бар. Алсу Сәмигуллина, Гакыйл Камалтдинов, Татарстан яңалыклары. Тышта әле кар эреп, гөрләвекләр ага башламаса да, бакчачылар, шәхси хуҗалыклары булган кешеләр өчен җәйге сезон башланды дип әйтергә була инде. Бакчачылар өй шартларында яшелчә, төрле чәчәк үсентеләрен әзерләүгә кереште. Ачык һавадагы туфракка күчереп утыртканчы, үсентеләрне билгеле таләпләргә җавап бирерлек туфракта тиешенчә карап үстерү, сыйфатлы орлыкларны сайлап алу мөһим. Тәҗрибәле бакчачылар орлыкларны көздән үк әзерләп куйган булса, Икенчеләре исә бу турыда гадәттә сезон алдыннан гына кайгырта башлый. Орлыкларны зур сәүдә кибетләреннән, базарлардан сатып алырга яки почта аша кайтарырга мөмкин. Орлыкларны сатып алганда нәрсәләргә игътибар итергә һәм ничек итеп алданмаска? Россельхознадзорның Татарстандагы идарәсе фитосанитария күзәтчелеге бүлеге дәүләт инспекторы Миләүшә Кадыйрова кызыксынучыларга кайбер киңәшләрен тәкъдим итә. Сатучыдан сорарга кирәк свидетельство на семена дигән документ. Ул менә документта орлыкның артында күрсәтелгән була аның партиясе, орлык исеме, күрсәтелгән була ничә ел бу орлыкны чәчеп була. Карарга кирәк, анда ничә елга орлык салынган. Безнең монда күп орлыклар салына, менә шундый ялтыравыклы, шундый матур чәчәк ясалган, кыяр ясалган, алар ике ел, өч ел сатыла. Аларның менә пакетлары специализированный, менә шуңар салына, ике-өч ел саклап була. Но киңәш итәр идем, шундый зур кибетләрдән алырга. Әби-бабайлар ул орлыкларны сатып бетерә алмыйлар бер ел эчендә. Аннан саклыйлар ни, урамда, ниндидер дымлы урында. Халкыбызның Нәүрүз бәйрәме якынлаша. Ул 21 нче мартта билгеләп үтелә. Шул уңайдан Татарстан радиосы бүген Нәүрүз 2021 халыкара радиокүпер трансляциясендә катнаша. Сөйләшү Нәүрүз бәйрәменә хас гореф-гадәтләр, йолалар турында һәм Казах радиосының 100 еллыгы уңаеннан оештырыла. Шулай итеп, бүген көндезге сәгать 11 тулып 20 минутта Казах радиосы белән Татарстан радиосы алып баручысы Раил Садри турыдан-туры эфирга чыга. Тапшыруны тыңларга онытмагыз. Ә Түбән Каманың Шәңгәлче авылында Нәүрүз гүзәлен сайладылар. Язның матур бәйрәме уңаеннан авылның мәдәният йортында күркәм чара үтте. Нәүрүз гүзәлләре белән Түбән Камадагы хәбәрчебез Рушания Сибатова да аралашып кайтты. Ләйсән Гыйльметдинова Балчыклы авылында яшәсә дә, Шәңгәлче китапханәсендә эшли. Җирле халык белән уртак телне тиз тапкан, шуңа да үз эшен яратып башкара. Күңелем тартылып тора минем китапханәгә барырга. Безнең выходнойларда балалар килә, яшьләр килә, алар белән бергәләшеп күңелле сәгать тиз уза, уза, уза безнең. Нәүрүз гүзәле бәйгесе Шәңгәлче авылы белән бәйле булган, биредә эшләгән дүрт хатын-кызны бер сәхнәгә җыя. Араларында җирле клубның сәнгать җитәкчесе, тәрбияче һәм укытучы. Гүзәлия Гыйззәтуллина 40 елдан артык рус теле укытучысы булып эшли, буш вакытларында шигырьләр яза. Исәнме син, саумы минем балачагым инеше, Уйларымның истәлеккә тагын кайтып килеше. Нәүрүз гүзәлендә беренче тапкыр катнашам. Гүзәл дип түгел, авыл кызы буларак үземне яклаячакмын. Теге коронавирустан ясадыңмы прививка? Катнашучылар тамашачы алдында үзләрен төрле яктан ачалар, җырлау, актерлык осталыкларын күрсәтәләр, үзләрен көлке жанрында да сыныйлар. Мин шундый бәйгеләрне бик яратам үзем катнашырга. Үзем җырларга да яратам, биергә дә яратам. Балалар бакчасында эшлим. Нәүрүз бәйрәменә багышланган бәйгене Кама Аланының Алан яшьләр үзәге оештыра. Йөрибез авылларга и хатын-кызлар өчен уздырабыз менә Нәүрүз гүзәле конкурсын. Ташлыкта идек, Кызыл Чапчакта булдык без, Каенлыда. Менә безнең Нижнекамский районының, Түбән Кама районының бөтен сельский поселениеларга менә шулай йөрибез. Бәйгедә катнашучыларның төп максаты авыл хатын-кызының да бар яктан уңган булганлыгын күрсәтү. Жюри да аларга беренче, икенче урын түгел, ә һәрберсен төрле номинациядә билгеләячәк. Раушния Сибатова, Рафаэль Рәкыйпов, Яңалыклар. Киләсе атнадан, ягъни 22 марттан 30-ына кадәр мәктәп балаларының язгы каникулы башлана. Гадәттәгечә, балалар өчен мәктәп яны лагерьлары оештырылачак, алар 22 нче марттан 27 нче мартка кадәр эшләячәк. 147 мәктәп базасында 8 меңнән артык бала ял итер дип фаразлана. Шулай ук шәһәрнең барлык мәктәпләре өчен Татарстан, безнең уртак йортыбыз исемле укыту, танып белү юнәлеше сменасының гомуми программасында төзелгән. Республикада иминлек, гамәли иҗатка, спортка, туган телләр һәм халык бердәмлеге елына багышланган чаралар да планлаштырылган. Галиҗәнәп шагыйрь дип аталган әдәби-музыкаль кичәне башкалабыз тамашачы бик яратып кабул итте. Мәдәни чара Татар дәүләт филармониясе белән Татарстан Республикасы Президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясенең уртак проекты. Беренче кичә мәшһүр шагыйрь, олпат әдип Хәсән Туфан иҗатына багышланды. Әй, минем батыр телем, әй, безнең гәүһәр мирас! Күпләрнең. Шагыйрь. Кем соң ул? Шагыйрь шигырь язучы гына түгел, шагыйрь үзе шигырь ул, дигән иде Хәсән Туфан истәлек язмаларында. Әлеге кичәдә, әйтерсең лә, шагыйрь үзе дә, шигырьләре дә җанланды. Ни өчен Хәсән абыйдан башладык? Чөнки Хәсән Туфан ул, әлбәттә, шагыйрьләр арасында менә шушылай аерым бер якты йолдыз булып торган бер Безнең шагыйребез, байлыгыбыз. Йолдызыбыз дигәндә мин моны очраклы гына әйтмәдем. Хәтта ки 2010 нчы елда НАСА тарафыннан Хәсән ага Туфанга Туфан исемле йолдыз ачалар. Киндер җиңнәр белән яшьне сөртеп, Елмаерга тырыша идек без, дип яза. Хәсән Туфан шигырьләренә давыллы еллар да, фаҗигале мәхәббәт тә, тугры дусларны, якыннарны югалту ачысы да, сөргеннәр газабы да, якты киләчәккә ышаныч та, милләте, халкы, туган теле белән горурлану да сыйган. Хәсән Туфан бит ул ике тапкыр шагыйрь. Ни өчен? Төрмәгә хәтле булган аерым шагыйрь. Төрмәдән соң шагыйрь. Ул теләсә кемгә эләкми. Яки ул шагыйрь бар, яки юк, яки ике тапкыр шагыйрь булыр өчен аңа шулкадәр бит әле мая кирәк, иҗат кирәк. Сиңа инде онтым бу минем, бик тик шуны әйтмәкче идем. Хәсән Туфан шигырьләре, аның сүзләренә язылган җырлар, шагыйрь турында истәлекләрдән тыш тамашачы хозурына күргәзмә дә тәкъдим ителде. Безнең Туфан якташыбыз бит, без аның белән горурланабыз. Менә хәзер инде үзен Аксубайда 5 ел дәвамында инде зональ конкурсларын үткәрәбез, балалар белән бергә эшлибез. Һәм инде бүген менә шулай ук филармониягә Туфаныбызның шәхси әйберләрен һәм инде экспонатларын алып килдек. Кичә барышында чыгыш ясаган Марсель Галиев махсус бүләк тә әзерләгән. Үзе ясаган Хәсән ага Туфан портретын Кармәттәге музейга дип тапшырды. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Актанышта җитәкчеләр спартакиадасын уздыру матур бер традициягә әйләнде. Быел да районның җитәкче ир-егетләре, хатын-кызлары чаңгы шуу, теннис, йөзү, бадминтон кебек спорт төрләрендә көчләрен сынады. Ир-егетләр арасында гер күтәрүдә дә алдынгылар билгеләнде. Район җитәкчесе Энгель Фәттахов ярышларда үзе башлап йөри. Кышын аны чаңгы трассасында еш күрделәр. Җитәкче үрнәгенә район башкарма комитетында эшләүчеләр, мәктәп директорлары, балалар бакчасы мөдирләре, авыл җирлеге башлыклары да иярде. Чаңгыда икенче урын, гер күтәрүдә беренче урын, йөзүдә өченче урын. Общий нидә инде троеборьеда беренче урын. Спортның өч төрендә җиңү өчен чаңгыда шуу мәҗбүри куелды. Шуңа күрә, спартакиадада катнашучыларның барысы да чаңгыга басты. 45 яшьтән өлкәнрәкләр хатын-кызлар арасында иминиятләштерү компаниясе директоры Эльвира Айбашева җиңүче булды. Ярыш чарасыннан беренче килүнең сәбәбе дә бардыр. Без ярыш кичләрен, ялларын спортка бәйлибез. Көн саен шөгыльләнәбез. Тенниска, бассейнга йөрибез. Һәм үзебезнең фитнес җитәкчесе Альбина оештырган фитнеска йөрибез. 45 яшькә кадәргеләр арасында Умырзая балалар бакчасы мөдире Лилия Закирҗанова, 50 яшькә кадәрге ир-егетләрдән Актаныш авыл җирлеге башлыгы Ринас Шәрипов, 50 яшьтән өлкәнрәкләрдән Актаныш юллары җәмгыятеннән Дилшат Әгъләмовка чаңгы узышында тиңнәр табылмады. Безнең инде максатыбыз гел призлы урын алу димәгән. Иң мөһиме инде күбрәк халыкны катнаштырып һәм инде бу чараларда күп азмы-күпмедер үзенең сәламәтлеген барлау, ныгыту максатыннан оештырыла. Спартакиаданың иң күңелле, мавыктыргыч мизгеле командаларның волейбол ярышы булгандыр. Беренче урынны авыл башлыклары, икенчене мәктәп директорлары яулады, өченчедә, башкарма комитетның җитәкче ир-егетләре. Әлеге спартакиада районыбызда күптәннән уздырылып килә инде. Ул бердән безнең сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау булса, инде икенчедән Җитәкчеләрнең үзләре үрнәгендә үзләренең коллективларын физкультура, спорт хәрәкәтенә тартуга бер адым булып тора. Спортның өч төре буенча җиңүчеләр ике яшь аралыгы буенча билгеләнде. Җиңүчеләр Мактау кәгазьләре, медальләр белән бүләкләнде. Фәнис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Актаныш районы мәгълүмат үзәге. Кукмара мөхтәсибәтенең Туеш мәчетендә 4 яшьтән 12 яшькәчә балалар арасында Мин Коръәнне яратам дип исемләнгән бәйге үткәрелде. Коръән укучылар бәйгесе Татарстанда игълан ителгән Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланды. Бәйгедә 100 бала катнашты, районның абыстайлары балаларның Коръәнне белүләренә бәя бирде. Коръән укучылар бәйгесе нәтиҗәләре буенча беренче, икенче, өченче урыннарны алган балаларга дипломнар һәм бүләкләр тапшырылды. Конкурста катнашкан барлык балаларга да татлы күчтәнәчләр өләшенде. Район күләмендәге Коръән укучылар һәм намаз укучылар бәйгеләре 27 нче март көнне Кукмара мәдрәсәсе һәм Үзәк мәчет биналарында узачак. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Ә мин, Чулпан Әмири, бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Сау-сәламәт булыгыз. Иртәгә шул ук вакытта, иртәнге сәгать 9-да очрашырбыз.